Хәерле көннәр. Кемнәр кызыксынган иде, кайчан выписка дип. Җавап бирәм. Бүген менә шариклар әзер. Хәшәшә кереп алам да и все. Торык роддомга. Мин кызларны өйгә алып кайттым. Анда видео, фото төшерергә вакыт түгел иде. Фотолар әзер булгач күрсәтәм. Менә өстәл әзерләдек. Янда эшлиләр барысы да. Без мулла китәбез. Кызыбызга исем куштырабыз. Запускайте бычка. Поздравляем! Хәерле кичләр. Без дә менә тынычланып яттык. Бүгенге тиз бара торган көнне тәмамладык буй. Кызларны алып кайттым. Менә янында яталар. Мин әйтәм, э, кыз тугангамы шундый сентиментальныйга әйләндем. Матурлыкка кызыга башладым. Менә шундый нәрсәле? Монысы конверт. Монысы менә кокон дигән нәрсә инде. Шундый менә. Әйе. Вот. Гөлсирин озак инде аларны сайладым, инде ул вакытта аңламый идем, менә хәзер күргәч аңладым. Менә сезгә дә тәкъдим итәм. Калдырам кан алганнарын. Әйе инде. Ну матур булган. Сылу Азат кызы дип әйтәбез без, әйеме? Икенче исем буенча ничек уйлыйсыз? Теләгегез булса кушабыз, теләгегез булмаса, просто Сылу дип кенә әйтәбез. Әгәр теләгегез булса, мин сезгә могу предложить менә пәйгамбәребезнең гаиләсеннән Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла Синең исемең Азат кызы Сылу, Сылу. Синең исемең Азат кызы Сылу. Диләгез, дога укып алабыз.